Исәнмесез, турдан тур эфирда Татарстан хәбәрләре, студиядә Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Башкалар гомерен саклап калырга тырышканда үзенеке өзелә. Юк, ашанып бетеп, пока не воспринимаем. Казанда булган фаҗига турында тулырак Руслан Хысынджинов. Үзебезнең суда, үзебезнең караплар. Елга буенча җире торган диңгез буенча җирлек итереп ясыйбыз. Яшел үзән тутынлар төзү заводы Россиянең инде яңа проекты белән шаккатырырга җыена. Булар хакында тулырак Нияз Рахман. Түркчә һәм татарча сөйләшеп инвестицияләр җәлеп итү. Безне монда матур итеп кабул итәләр. Безне монда яраталар. Татар халкын монда яраталар. Рөстәм Минехановның Төркиягә эш сәфәре ничек исә калды? Айза Шаймарданов. Йомшак тукмалардагы саркома диагнозы нәрсәсе белән куркыныч? Сосредоточены все виды современной диагностики, все возможности. Әлеге чирне башлангыч чирда ничек ачыкларга? Шулпан Касымова сюжетында. Әнисе машинасына утырып чыгып китеп, юл халакаты ясый һәм инспекторның гомерен үзә. Узган төнне Казанда детектив романнарга керерлек фаҗига булды. Шитил машинасына утырган 31 яшьлек ир егет инспекторларның таләбе буенча туктамый, аны тоткарлау өчен 10 машина җәлеп ителә. 10 километрлар узып кушкач, ул патруль машинасына килеп бәрелә. Ике инспектор зыян күреп сырхаханәгә затыла. Берсенең гомерен саклап кала алмыйлар. Руслан Хысынтинов төнге фаҗига турында тәгаенрәк. Түнгі авария орынын көрмей ұзу мүмкін түгіл декабристлар Волгоград орамлары шатына қазанлылар кәнәфірлер кетірі. Бұл халін ешітіп, алар аптырашта қала. Қызғаныш, конечно, неше қызғаныш болмасын, семьясы балалары қызғаныш енді. Наш шудамда тұрабыз, сәт бірінші артыларда бик қаты сирена тауыш ешітті. Фажиға кетірген бұл хал түнгі бірде башлана юхиди инспекторлары тәләбіне бұйсынмаған БМВ машинасы шиг уята. Аны қуа башылар, ләкін теке автомобильді жилдіру ішегіне тоқтарға ашықмай. Шәһәр бойынша узыш яса ол дистелерше километр ара өте. Міне бұл картаға көз салса ол Ямашев урамын арқылыға бойға иңләуін көрәбіз. Узыш Мәскәу базары янында ғана тәмамлана. БМВ патруль машинасына килеп керә. Бәреліш мезгілләре яқындағы видеокамераларға эләге. Водитель быстрее выбежал из машины. Хотели вытащить с той стороны, ну, водителя с гражданской стороны. Машинадан тартып алгач, инспекторларны ашыгыч ярдәм белән сырхауханәгә озаталар. Төрле тән җәрәхәтләр алган Юрий Матрёнинны нәкъ менә шушы 7-нче хастаханәгә алып киләләр дә инде, ләкин табиблар ничек кенә тырышмасын, аның гомерен саклап кала алмыйлар. Менә 2-нче 29 яшьлек инспектор исән-сау ул хастаханәдә кала бирә. Фаҗигадан соң гомер өзелгән инспектор Юрий Матрёниның ЮХИДИ бинасында фотосурәтте кара тасма һәм кызыл кәнәфер чәчәкләре белән уратып алынган. 6 март көнне аңа 42 яш тулган була. Инспектор Денис Хайруллин мәрхүм белән 2 ел иңне-иңгә куеп эшләгән, гаиләләре белән дә якыннан аралашканнар. Хатыны Илвира ирсез, ә Алма кебек 2 кызы әтисез кала. Тормышны ярата, шаярга ярата. Балаларын бик тә ярата, 2 кызын. Кызларына һәр вакыт кеш белән әкият укыйм мин арада дигән китаптан түгел, үзем уйлап чыгарып бирәсен инде. Шитил машинасын йөртүче кулга алынган ул 31 яшьлек Артур Садыретдинов булып чыга. Моңа кадәр ул наркотик матдәләр әйләнеше өчен хөкем ителгән була. 2 ел элек машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителгән. Әнисе машинасына утырып чыгып китә. Чия машина? Майм. Бу фаҗиганың шаһитләре Садыретдиновның моңарчада тизлек режимын бозуын искә төшерә. Позавчера буквально он тоже чуть не создал столкновение со мной на Восстание на огромной скорости. Сейчас мне ребята позвонили, сказали, что он сегодня на миллионе где-то на 140 машины подрезал. Юл юру кагыйдаларын бузуу маддасы боюнча жинаят иши козгатылган Татарстан прокуратурасы тикшерүү комитетинен Артур Садыретдиновко карата 317-ші мадда боюнча жинаят иши ачууну талап ите. Бу хукук саклоо органнары кызматкери гомурына куркунуч туудуруу маддасы. Юрий Матрёнин иртеге күйүк бистеси зиратында жерлешекелер. Руслан Хысынджинов, Рәмзил Гарипов, Игорь Романов, Константин Бушуев һәм Гадил Муллахметов Яңа ғасыр каналы. Хәзер башка темаларга. Без бергә булсак кына бердәм була алабыз. Бүген Төркиядә яшәүче татарлар белән очрашуда Рөстәм Минханов кайда гына яшәүгә карамастан тел мәдәният, гореф-гадәтләрне сакларга чакырды. Һәм Казан татарларына Анкара татарларын үрнәк итеп куйды. Президент монда эш сәфәре белән килде, сөйләшүләр иң югары дәрәҗәдә бара. Эшлекле сәфәрнең беренче нәтиҗәләре һәм үзгә бер җылы мохите турында Айзат Шаймарданов. Хуш килдегез. Рөстәм Минхановны Төркия башкаласы һаваланында Анкара җитәкчелеге шулай дип каршы алды. Беренче шитеп Рөстәм Минханов Россиянең Төркиядәге илчелегенә юл тота. Монда 2 ел элек фаҗигале төстә үлгән Россия илчесе Андрей Карловның сынына чәчәкләр куйды.
Шунан сан Татарстан президенты шлегле чарашуларга кришты. Түркия премьер-министры Бинали Йылдырым белән сөйләшүле 2 ел элек Казанда булып киткән иде. Хөкүмәт башлыгы Рөстәм Миңнехановка кунакчыл каршы алган өчен рәхмәт сүзләрен җиткерә. Ә сөйләшүнең төп темасы Татарстан белән Түркия арасында сәүдә, икътисади, инвестиция тармагында хезмәттәшлекне арттыру. Ә бу Түркиянең тышкы эшләр министры Мәүлит Чаушыулы белән очрашу. Рөстәм Миңнеханов дипломат белән татарча сөйләшә. Татарстан өчен Түркия ул милли мәдәни яктан тугандаш халыкына түгел, гәрчә монысы иң мөһиме, ул төп икътисади партнер да. Бүгенге көндә Татарстанга Түркиядән җәлеп ителгән инвестицияләр күләме 2 миллиард долларга җитә. Сәүдә әйләнеше 200 миллион доллар. Ә бүген Татарстанда инде 10 төрек заводы эшли. Рөстәм Миңнеханов Анкарада ел ахырында төзелеп үтәчәк иң зур медицина үзәкләренең берсе белән танышты. Ул 9 хастаханәдән тора. Монда педиатрия, хатын-кызлар консультациясе, кардиохирургия, онкология һәм башка юнәлешләр. 8 мең машина кую урыны каралган. Әлеге хастаханәне IC Holding конгломераты сала. Аның җитәкчелеге белән Рөстәм Миңнеханов та очрашты. Әлеге ширкәт Төркиядә иң зур объектлар төзе. Чиратта Истанбулдагы 2 диңгез кушылган бугазда 3 күперне салу. IC Holding ширкәте белән Татарстан арасында хезмәттәшлек юллары хакында да сөйләштеләр. Килешү дә төзелде. Төркиянең кеше һәм урта бизнес идарәсе белән Татарстанның эшмәкәрлеккә ярдәм итү фонды арасында хезмәттәшлек итү хакында. Шушында ук Рөстәм Миңнеханов Төркиянең икътисад министры Нихат Зәйбәкҗи белән сәнәгать мәйданчыклары инфраструктурасын төзү бизнес-проектлар хакында сөйләште. Рөстәм Миңнеханов Анкарадагы арканлы юл аша да йөреп карады. Монда шәһәрне кыш очышы биеклегеннән күрергә мөмкин. Хава юлы 3 километрга сузылган. 4 тукталыш, 106 кабина 1 сәгать эчендә 5 меңгә якын кешене алып бара ала. Рөстәм Миңнеханов арканлы юлның Казан өчен әһәмиятле хакында да сөйләде. Бу канат юлын да йөреп карады Казанда, бер эшләргә планыбыз бар. Эшлекле очрашулардан соң Рөстәм Миңнеханов Анкарада яшәүче милләттәшләребез белән очрашты. Аны чәк-чәк белән каршы алалар, очрашу зур мәҗлесне хәтерләтте. Ашап эчеп җырлап утырдылар. Бүген арабызда Канададан, Коста-Рикадан, Йорданиядан һәм Төркиянең төрле шәһәрләрдән килгән милләттәшләребез бар. Бар-бар, менә без сезгә тартылабыз, сез безгә тартыласыз. Без бергә булсак, без кешеле булабыз. Без үзебезнең телебезне, динебезне, Мәгәрәтләребезне сакласак, без милләт булып сакланып калачакбыз. Икенче эш көне Истанбулда дәвам итте. Үз инстаграмында хәйрле иртә теләп Рөстәм Миңнеханов Султаннар башкаласы күренеше белән уртаклашты. Я могу сказать, что у нас на самом деле очень длинная история. Истанбулда исә зур чара Төркия Татарстан бизнес форумы узды. Рөстәм Миңнеханов бирегә җыелган эшмәкәр һәм түрәләргә инвест проектларында тулы ярдәм күрсәтәчәген ышандырды. Я заверяю, что все проекты, которые будут рассматриваться в Татарстане, мы будем оказывать максимальную поддержку. У нас есть инфраструктура, у нас есть все возможности. Ахырдан исә Татарстанның икътисад министрлыгы Яшел Үзән районы белән Гебзе сәнәгать зонасы арасында килешү төзелә. Шулай ук Төрки дөнья муниципалитетлары берлеге һәм Әлмәт районы арасында хезмәттәшлек итүгә протокол имзаланды. Рөстәм Миңнеханов Истанбул медицина фәннәре университеты ректоры Җәүдәт Эрдәл белән дә очрашты. Әлеге уку йортына бүген 20 фәнни тикшерү үзәге карый. 5,5 студент белем ала. Очрашу барышында укытучылар һәм студентларны алмашу мөмкинлеге хакында сөйләштеләр. Рөстәм Миңнехановның Истанбулдагы эш сәфәре очрашуларга бай булды. Полимекс компаниясе башлыгы Эрол Табанҗа белән Татарстанда тормышка ашырылган проектлар хакында сөйләштеләр. Илк иншаат ширкәте җитәкчелеге белән сәнәгать төзелеше хакында фикер алыштылар. Төзелеш темасы Калион һәм Гюрсой компанияләре башлыклары белән аралашуда да күтәрелде. Алар яңа объектлар белән бергә тарихи биналарны төзекләндерә. Шул исәптән Истанбулдагы Сөләймания мәчете һәм Мәккәдәге һәйкәлләр. Президент кайбер проектларны тормышка ашыруда фикер алышыр өчен аларны Татарстанга чакырып калды. Айза Шәймәрданов, Яңа Гасыр каналы. Үзебезнең суларда пассажирларны үзебезнең караплар йөртәчәк. Бүген Яшел Үзәннең Горький исемендәге суднолар төзү заводында тарихи мәгънәгә ия вакыйга булды. Җитәкчелек алышынды һәм гражданлык караплары төзү белән шөгыльләнәчәк яңа берләшмә барлыкка килде. Бүген монда яңа 2 карапка нигез салдылар. Без башлауны шулай итеп җыябыз, завайтып барабыз, аннан соң алар бүтән җирдә формироваться итәләр. Рәмис Әхмәтшин куласындагы егетләр белән гражданлык судларын эретеп ябыштыра, хезмәт юлын ул монда гади слесарь булып башлый. Хәзер завод зур проект алдында тора. Уйлыйбыз да түгел, ул точно була. Мин үземне үзем уверен дип әйтәләм. Олар булалар. Полностью җирлек итереп, тапшырып җибәрәбез.
Бүгін қарапқан егіс олдылар олар Тутарастан елғалары үшін. Дорогие заводчане, большое спасибо вам за отличное качество работы, за то, что вы всегда выполняете все свои обязательства. Со своей стороны правительство Республики Татарстан будет продолжать оказывать содействие и поддержку вашему предприятию. Яңа караплар 250 һәм 150 пассажир сыйдыра моңарчы хезмәт иткән метеорларга алмашка киләчәк туристларын җәлеп итү өчен алар заманча шартларга туры килергә тиеш. Они опять-таки более экологичные. Алар әлбәттә экологик яктан уңайлыклары буенча заманча, моннан тыш элеккеге метеорларда булмаган үзенчәлекләре шактый. Жизнь меняется. Әлбәттә, тормыш үзгәрә. Рестораннан чыккач, безнең иске сутныга утырып, сәфәргә кузгаласы килмәячәк. Шуңа күрә су буенда урнашкан зур кунакханәләрне җәлеп итәргә исәп. Алар экскурсия маршруты булдырырга тиеш. Әлеге сутларның корпусы өчен заводта нибары 2 ай эчендә төзиләр. Шунысын әйтергә кирәк, әлеге карапның биеклеге 5 метр, суга чыргандан соң аның 1 метры нәкъ менә су астына китәчәк. Димәк, ул шәһәрдәге барлык күпер асларыннан иркенләп уза алачак дигән сүз. Хәзер яңа оешкан акбары сутлар төзү холдингының директоры Ренат Мистахов Агорки исемендәге заводына Александр Карпов җитәкләячәк. Беренче ике карап суга киләсе елның май аенда төшәр дип фаразлана. Яшел Үзән районыннан Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа Асыр каналы. Янгын сүндерүчеләр үз һөнәри бәйрәмен спорт ярышлары белән билгеләп үтә. Әлеге структураның оешуына бу көннәрдә 369 ел була. 12 янгын сүндерү техникасы белән Ямашев проспектынан Җиңү паркына кадәр йөреш үткәрделәр. Аннан үзара ярышлар булды. Янгын сүндерү киемен киюдән алып, утны сүндерү тизлегенә кадәр. Әлеге күренешне шәһәр халкы күзәтеп торды. Ахырдан исә урамда пешкән бутка һәм чәйдән авыз иттеләр. Ушир күзге күренми, ләкин бик куркыныч. Бүген Казанга җыелып, Россия һәм Татарстан табиплары йомшак тукымалардагы саркоманы дәвалау турында сөйләште. Яман шишнең бу төрен ачыклау бик катлаулы. Ел саен аның белән 3,5 кеше күзге күз очраша. Ачыклау һәм дәвалау өчен нинди алымнар кулланмакчылар? Шулпан Касымова тыңлады. Бүген миңа яхшы сызламы аркаларым да. Гөлия Шакирова табибларга салкын тиеп мөрәҗәгать итә. Аркасының сызлауына да түзә алмый. Тикшергәч кабыргасында яман шиш табалар. Йомшак тукмаларда саркома. Организмда ниндидер үзгәреш бар икән, менә сез үзегезне начар хис итсәгез, тизрәк табибларга йөгерергә кирәк. Поражение кожи достаточно больших размеров. Исемен әйтергә теләмәсә дә, бу абзый безгә сөйләде. Мунчада юынганда миңнәрен мунчала белән ышкып кунаты. Соңрак зарарланган урын зурая башлый. Табиплар шиш таба. Бу шир кулларда, аякта һәм җилкәдә еш очрый. Республика клиник онкология диспансерында йомшак тукмаларда саркома диагнозы белән узган ел 90 кеше мөрәҗәгать итә. Бу ширне башлангыч чорда ачыклау бик авыр ди табиплар. Шуңа да инде тәнегезгә бер кичкенә генә миң чыкса да, табипларга мөрәҗәгать итү өчен җирлек булып тора. Основные сложности в диагностике и лечении. Бүгінгі күнді әлігі шеріні ашықлау үлкәсінде ауырлықлар туа, хирург, терапевт һәм травматологларның айрыша уяу болулары сұрала. Саркома белән тігушілер үшін біздің илінің 11 сырхауханасында мақсус үзәкләр болдырылған. Бірсі Татарстанда. Дәвалау үшін саманша жиһазлар, дарулар қолданыла. Тәжірибені бүгін табиплар ортақлашты. Лечение, оно комплексное и комбинированное, включает. Әлігі онкология шерін дәвалау бірнеше этаптан тұра. Береді химиотерапия да, нұрланыш терапиясы да керек, операция да тәләп ителә. Әлеге үзәкләрдәге белгечләр үз эшләренең осталары Казандагы Республика клиник онкология диспансерында урнашкан. Конференциядә табиплар йомшак тукмалардагы саркоманы ачыклау һәм дәвалау турында сөйләште. Заманча дәвалау ысулларын гамәлгә кертү турында да бәхәсләр барды. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Сосиск кешеда булмый антисанитария шәше гата Түбән Кама районының Афанасьева ауылында яшәүчеләр ярдәм сыра безнең редакциягә шалтыратты. Ауылдагы фермердан зорланалар. Дуңгыз үрчетә ти хайваннарын тиешенчә карамый диләр. Үлеп таркалып ятучы дуңгызлары ауылга шир таратырга мөмкин дип борчылалар. Фермер исә бер гаепне, бар да гаепне дә кире кага. Кем хаклы хәбәрчеләребез ачыкларга тырышты. Әлеге фотоларны безгә фермердан күршеләре җибәрде. Анда үлгән дуңгыз калдыклары һәм шүп иемнәре. Дуңгызларның тиреләре каршала. Әлеге барлык хайваннар зур Афанасов авылында яшәүче фермер Александр Семеновныкы. Үлгәннәре күренми, мин аларны яндырам, ди ул. Вон у меня бочка стоит. Я его туда кидаю и сжигаю. Минем ул үлгән дуңгыз балаларын яндыра торган мишкән бар. Мин аларны шунда юк итәм, чөнки гәүдәләрен җиргә күмәргә ярамый. Этләр, кошлар актарып чыгарып тирә-якка таратырга мөмкин. Әлбәттә, мондагы антисанитария күзгә күренеп тора. Сосыйск һәм тирә-якта чүпчар өемнәре, монда машина тәгәрмәчләре, хәтта үлгән мәчеләргә кадәр аунап ята. Минеке түгел, ди фермер. Вот это вот, откуда это взялось? А что там?
Күшіпті терайақтан алып келіп, мұнда аудараларды ол. Кулы астында ләккенлерін яндыра тек экологлар маңа ұшанмай. Олар фикірінші нәпқын Александр Семенов мұндағы шіпті өзіне жия. Вы эти отходы собираете вокруг. Сіз бұл қалдықларыны мұнда өзіңіз жиясыз, хам мұнда иесіз. Нәтижеде олар сасып, хам шіріп ята. Бұл нормативларға туры келмей. Экологлар бүгін әлігі территорияны өлчәп шықты, хам табиғатыны пышыратып фактын видео языма айтып тіркәді. Фермерға әлін әтері мұхитіні пышыратқан үшін штраф яны. Мұндан таш ол өзінің территориясын жиыштырырға тиеш. Әлігі өлчәсті қызыр экологлар көзаңында. Түбән Кама телевидениесі ярдәмі білән Нияз Рахман, Алсуар Асланова, Фахри Исламов, Яңа ғасыр каналы. Біздің журналистар сізінде тыңларға әзір өзіңіздің біршіған мәселелер қоқында 3 сағатларында 570-50-19 телефон номерін ашалдыратып жеткір аласыз. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының түп шығарылышын қорайсыз алдағы минутларда. Әйді ТНВ-ға бейгісі, қонат қойсын әлі. Олар өзлерін кадрда көрсетті. Шуқатлы қуанам, шынки анда бік талантлы жігітлер қызлар. Бик матур итеп үзләрін шүргәннәр. Әйдә ТНВ-ға проектының икенче туры тәмам. Грантыты безнең канал хисабына университет тауқу үшін үшінші турда нишләргә кирәк булачак. Айгел Бәдретдинова репортажында. Йөгерергә яратучылар Тукай марафонында ярыша. Татар дөньясы өчен инде әһәмиятле чара дип уйлыйм инде. Орысча кырлай арасындагы спорт чарасында Илдар Сафиуллин дә булып кайтты. Исерекләр өчен кем җавап бирә? Россиянең закон чыгарушылар советы утырышында шундый мәсьәләне күтәрделәр. Санкт-Петербургтагы чарада Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Парламент рәисе белдергәнчә, республикада 8 ел элек кайнаткычлар барлыкка килә башлады. Бүген Татарстанда шундый 11 оешма эшли. Узган ел аларның эшчәнлеге өчен 39 миллион сум акча бүленгән. Фәрит Мөхәммәтшин әйтүенчә, медицина хезмәтенә мохтаҗ булмаган исерекләрне үз ризалыгыннан башка да махсус учреждениегә урнаштыру мөмкинлеген законлаштырырга кирәк. Полиция хезмәткәрләренең саны 30%-ка кыскартылган. Бу шартларда әлеге мәсьәләне хәл итү федераль бюджет ярдәменә мохтаҗ. Футбол буенча дөнья чемпионаты вакытында республикада корал саклау һәм аның белән эш итүдә чикләүләр кертелә. 25 майдан 25 июльгә кадәр булган коралны махсус сейфта сакларга кирәк. Сатып алу һәм сату эшләре, республикага кертү һәм чыгару, корал йөртергә рөхсәтне озайту тыела, шулай ук аучылык рөхсәт ителми. Россия президентының шул турыдагы махсус указы бар. Кадгыйланган тәртип турында бүген журналистларга сөйләделәр. Казан футбол чемпионатының тест ойынына әзірләнә. Ул 7 майда Рубин Уфа командалары арасында өтәчәк. Казан арена стадионын һәр яклап тикшерәчәкләр. Техника һәм инфраструктура мөмкинлекләрен барлык хезмәтләр эшчәнлеген. Җанатар паспорты кирәкме, билетлар исә бушлай. Аларны кайдан алып булачак, кайсы урамнар ябылып торачак? Альбина Сылгарәева шул турында. 48 көн 3 сәгать һәм 8 минут. Футбол буенча бөтен дөнья чемпионаты башланырга шуның кадәр вакыт калды. Сәгать белән бергә зур футболны якынлаштырган көннәрне республика халкы да саный. Әзірлікнің финиш сызығы Рубин Уфа матчы болашақ. 7 майда олар арасында тест ойыны ұзашақ. Қазан арена чемпионатқа 95%-ка әзір. Яңа газон, яңа медиазона, иминлік заманша жайланмалары да әзір. Мы постараемся максимально протестировать все сервисы. Біз барлық қызметлеріні яқшылап текшіребіз, волонтерлардан башлап қорқынышсызлықтың тәмин етушілерге қадар. Рубин Уфа матчын қарау үшін жанатар паспорты керек. Билетларына Қазан арена кассасынан бушлай алырға мүмкін. Стадионға жәмәғәт транспортында келуің яқшырақ, автобус һәм троллейбуслар маршруты өзгәрә. Бұл турыда тулы мәгълүматны Қазан башқарма комитеты сайтынан алырға мүмкін. Қазан арена стадионы тирәсінде автомобиль хәрәкәте дә шикләнә. Сибгат Хаким, Шиста, Ямашев урамнары өлешчә ябылачақ. Күндізгі 4-тән кешке 10-ға қадар. Мы в любом случае хотели бы протестировать. Без зур сәүдә үзәкләре җитәкчелеге белән сөйләшеп куйдык. Үз машинасында килергә теләүчеләр транспортын алар территориясына куя. Это событие бывает очень редко, особенно в Казани. И надо, ну, у нас практически весь город к этому готовился. И мелкие неудобства, я считаю, ну, это незначительно будет. Ну, потерпим один раз уж можно. А то такое событие для города будет. Уңайсызлыкка түзеп тә була, аны хәтле уңайсыз булмас. Жуллар, потому что күп, әйбәт. Рядом еще жуллар бар. Мы надеемся на улучшение наших дорог. Это тоже еще один плюс в нашу копилочку. Мне кажется, чемпионат мира вообще это классная вещь. Уйыштыручылар футбол буенча дөнья чемпионаты югары дәрәҗәдә узсын өчен барлык эшләрен куя. Оларның мақсаты уйын көннәрендә һәркемгә уңай шартлар тудыру. Әлбина Сылгарәева, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. ТНВ грантын ұт һәм КФУ-да ұқы конкурсының икенші этабы тәмам. Біз қатнашушылардан видео язмалар алып бітірдік. И сөзге шырабыз біздің телеканал Милли кадрлар әзірләу мақсатынан шығарылыш сыйныфын тәмамлаушы үш ұқушыны өз хисабына ұқыташақ. Кадрда өзіңді көрсәту ұсталығында ешілер нешік еуроша, үшінші турнидан ғибәрәт болашақ. Олдағы репортажда қарағыз.
каналы тарафыннан уздырылушы Эйда ТНВ-ға бәйгісі «Минім хыялларыма». Нықла қонатлар қойды. Олар кадрда интервью ала, интервью бере, стендап ясы. Әлі мәктеп кіне бітірелер, әмі мақсатлары жидди. Журналистика юғары мәктебінде оқып, біздің каналда шлеу. Икінші турға жіберген видеоларының көпшілігі шуны дәлелі. Сәлем, достар, мин Әмина Валейсен. Дүбия жауылында тұрдым. Мин Алия Сабирова ғам таныш бұлық рубрикасы. Сенсацион хабарлар артынан қуу. Менде хатта қорқу хисінде анып тұрды. Конкурста бик көп кіші қатнашты. Міне 40-тан артық іш келді бізге. Шоларның 28-і енді екінші этапына да өтті. Хәм барысы далар видео презентация жібергенлер. Мен шоқатлы қуанам, шынки анда бек талантлы жігітлер қызлар, бек мотор етіп өзілерін шүргенлер. Мен ойлағанша біздің конкурс келешекте біздің телевидениеға мотор, яш, талантлы, жатқа өсішке ұмтылған кішілеріні кетірешек. Икінші турда өзің білен өзіншәлікілі таныштырудан тұш әлбәтті татар тілін қамел білу мұхим шартыйды. Бұ ұсталықларын қатнашушылар бірінші турда оқ менің достым темісіна язған эссе да көрсетті. Мияқын досты қайлайым болған шындай оқушылар да бар. Мүмдет кішкен әдем журналистики білен мауығып, өзің мені ең яқын сірдәшісі де, өзің кеңесшісі де, һәм бүтін тегі фикірлерін әйтіп бере тұрған досты қайлайым деп санаушылар шындай қызықлы ішілер. Әлбәтте мүстәкірлік дәрежесі не дәрежедір біз енді онсын сұмырап көрірбіз. Олар білен ұшыларын өздері білен шырашқаш. Қазір жүри ағзалары видео язмаларыны қорай башлы екінші тур нәтижелері бойынша 6 кіші сойлап олына шақты. НВ-дан грант ұту үшін олар 11-ші май күні жүри алдында интервью олып көрсетірге тейші бұла. Ижады конкурсты НВ каналында Шамил Усманов ұрамы 9-шы ерт адресі бойынша өткәріләшек. Береді енді еш таланттылар болашақ, үш берушілері білен оралашада олашақ. Интервьюны кімнен оларға ол нейді форматта болашақ. Бұлар қақында 6 қатнашушыға алдан хабар итешекләр. Айгүл Бәдірдинова, Ғадел Мұлахметов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағат кәшінді мәғлімет спорт яңалықларын менің коллегам Елдар Сафиулин жеткірер. Елдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгүл. Тукай марафоны нешік өтті? Тукай марафонда қатнашушылар орша қырлай арасында өздерінің егіруде ұсталықларын көрсетті. Биыл стартларға 100-ден артық кіші басты. Спорттағы бұған башқа қызықлы яңалықлар турында қысқан рекламадан соң дәвам етербіз. Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Ищешь автомобиль? Автоцентр «Марка» отдает японский «Датсун» за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Добро пожаловать в семью. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Пожарному подразделению «Казань-Оргсинтеза» 55 лет. Три части оперативного реагирования, 213 сотрудников МЧС. Современная техника, оборудование и снаряжение. «Казань-Оргсинтез. Химия достижений». 1 июня. Приглашаем на волшебное летнее шоу «Елка-2» в Корстон. Подробности 279-30-79. Без возрастных ограничений. Белка объявила супер распродажу только до 30 апреля. Реальные скидки до 50% на все шубы и весенние пальто. Белка, Татарстан 7. В 1987 «Казань-Оргсинтез» создал внешнеторговую фирму, перешел на хозрасчет. Теперь предприятие могло само продавать свою продукцию за рубеж и получать средства на покупку современного оборудования. «Казань-Оргсинтез» начал работать в новых условиях рынка. «Казань-Оргсинтез» – химия достижений. Искать дальше? Себе дороже. Если не Сан, то в Марке. В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. Спешите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. 3 май күнне Галескер Камал театрында Татарстанның халық язушысы. Күренекле жәмәғәт эшлеклесе Габдулла Тукай премиясы лауреаты Рабит Батуллаға 80 яш тулуыңайыннан юбилей кичәсе үткәрелә. Билетлар сатуда. 12 яштан өлкәннәр өчен. Бүгін егірерге яратушылар Тукай марафонында күш сынашты. Мұнды ярыш ұйыштыру Орша районында көркем ғадәткә әуірілді. Бейік шағырының туған яғында бізде болып қайттық.
Игрерге яратучылар үшін Тукай марафонында қатнашу айрыша әхәмиятлі оқиға. Бейік шағырны хүрмәтләп ұйыштырылған спорт шарасында жиңі түгіл, хәтті шығыр шасау өзігенен итіра. Рамил Әтнер айынынан келген бұй арышта қатнашу үшін мақсус әзірлендікті. Мақсатлары призлорынға ләгі. Татар дүниясы үшін енді әхәмиятлі шара деп өлім енді. Мұнда енді бүтін көрші тирі районлары қатнаша. Арсадан, Тілешідан, Балташтан, Кукмарадан, Сабадан, Хәметнайдан енді. Көптен игру бен шығалайасымыз дегіз? Жүгіру бен шығалайна менен мәктептен, оқанына белейіне. Әкукмара қызлары Ландыш білен әділе бұй арышқа қыш бұйы әзірленгеннер. Тукай марафонында бірінші тапыр қатнашылары болса да, құйылған мақсатыны үтеп шықтылар. Дистанция бейік ауыр дөлейдің, но бар үйінде әзірек. Шында ауыр вақытлары емем. Ләкен, не, қыш бұйы игірге, шында легкі атлетикада бар екаймыш білен. Әзірек жайырақ тұйылды. Бірсіннен бірсі жеті зигерушілер тезірек финиш қабарып іштерге тұрышса, ұйыштырушылар елдан ел Тукай марафонына көбірек қатнашушыларын жәліп етерге ұмтыла. Орша қырлай орасы 24 километрін тәшкіл етеш, оны көріп бізан Тукай марафоны деп өткердік. Полу марафонға да тұр келмей, оланнары марафон дистанциясына да тұр келмей, оны көріп Тукай марафоны ол тәшкіл етешек әр вақытта да 24 километр. 24 километр дистанцияда Яңағастар телерадио компаниясы генерал директор орынбасары Даниил Ғиниятов та қатнашты һәм үз категориясында үшінші орынға лайық болды. Тукай марафонында призорын яулаушылар мақтау қағаз һәм истәлекле бүләкләрге ие болды. Рубин футбол командасы шираттағы шырашуға әзірләне. Құрбан Бердеев үшіншілері Мәскәуінің Динамосы білән көй сынашашақ. Россия премьер-лигасы түгелденірген ебары 3 тур қалды. Шул уақыт ішінде яш футболшыларының ұсталық дәрежесін сынап қарау мүмкінлігі де бар. Динам білән Рубин арасындағы ойын 30 апрельге белгіленген. Шырашу күндізге 2-де башланашақ. Әхәзір су спорты турында мәғлүмәт. Қозанда ұзышы синхрон езу бойынша Россия чемпионатында Татарстан қыздары Алесия Архипова, Мария Восьмышко, Екатерина Ермакова дуэт түрінде бронза медаль яуладылар. Бірінші, екінші орындарда Мәскеу өлкәсі һәм Санкт-Петербург спортшылары. Әлігі мен ашынды яңалықлар едік. Тибарығыз үшін рахмет. Спорт білән шығарланығыз. Сәлемет тәнді сәлемет ақыл. Исән емін болығыз. Сәлеметсіз, құрметті телевизор қараушылар, эфир үзешін хауа тұрышы білен дәуам ете. Республикамызда хауа шартлары қабат өзгере, толарақ қысқа ғана мәліметтен соң. Хауа тұрышы шығарылышының иғанішесі жиылмалы жиһаз жасаушы Даниил Мастер. Сіздің өлшемдер бойынша жасалған орзан даяғы сипатлы ош бөлмесі тілейсіз ме? Даниил Мастер сіздің тілектеріңізді шыңға ашырар. Бары тек апрель айында 20% ташлама білен. Даниил Мастер, Қазан шәһәрі, Станий Урама, 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы бойынша күн якын шығышта яңғыр яуашақ. Температура плюс 16 градус. Язның соңғы айы яқынлашы әхава тұрышы бізні хаманда жылы күнәрі білен сүйіндірерге ашықмай. Шимбә күні де күн салқынша һәм дымлы болашақ. Орыны білен күші жел. Түнья күн шығышта да небары 8 градусқа қадәргіне жылы. Татарстанның түнияғы әгірже Мензеле Менделеевскида бұлытлы һәм яңғырлы болашақ. Температура 8 градус. Якшәмбе күні де күн қояшлы болса да, қойбір районарына яңғыр бұлыты ұрап өтмей. Әшімбә түнья күн батыш, Орша, Кукмара, Балташта яуын түшімдер күтілі. Күн яқтан күшілі жел. Күн яқ күн батыш, Бұлғар, Буа, Шүпірәлді күн дымлы һәм солқынша болашақ. Небары 5 градус қына жылы. Татарстанның өзәк районары, Жистай, Нұрлат, Ақсыбайда шылай оқ яңғыр яуы күтілі. Температура плюс 12 градус. Хауа тұрышы күнін матурламай, кіші күнін өзі матурлы дей халық айтымдары. Хар күні бізді елмайып қаршылы. Шылай оқ сізінің иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Хауа тұрышы шығарылышының иғанчысы Челны Кировес жауаплылығы шекленген жәмғияті. Кировес тракторларын капиталь цүклендіру қызметі көрсеті. КСМ-СОТ-КСМ-СОТ-1 тракторлары һәм оларға запас частьлер жетіштіріп салды. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Катаракта? Пора забыть о ней навсегда. Только сейчас. Лечение катаракты за 37 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз» 273-17-17. Топшырының иғанишесі «Третий глаз» шахси офтальмологик клиниксы. Тілеген әр кімні тулы диагностик ұлзарға, һәм яңы офтальмологик жиһазлары ярдәмінде дауаланы өтерге шақыра. Сізіне Қозан шәһәрі спортивный ұрамы 3 адресі бойынша күтіп қалалар. Баш қалабыз Қозанда яңғыр яуашақ, температура плюс 9 градус, күн батыштан орташа тезлікте жел. Атмосфера басымы тіркеміш бағанасының 750 миллиметрін тәшкіл етеді. Хауаның шағыштырма шатымлылығы 87%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінге хауа тұрышы тұрына мінәшілар сіздің білемнен Ләйсән Шарифуллин ұйдым. Көңілі ел көрінәрі тілім сізге. Сау болығыз.